Менә Диләрә инде шушы оешманың җитәкчесе дигән сүзең дөрес бит инде? Бу кайчан башланды бу эш сезнең, әйме? Һәм ни өчен шушы талдан төрле җиһазлар җитештерү белән шөгыльләнә башладыгыз? Безнең фабрика 2010 нчы елда ачылып китте, нигез салынды. Гомумән әйткәндә, Балтач районында бу кәсеп инде элек-электән барлыкка килгән булган эш. Без инде моның дәвамчылары, дәвам итүчеләре. Ничек килеп чыкты дип әйтүем, ничек итеп сөйләргә инде аны. Без, мин үзем Чаллыда туып үстем. Һәм монда кайткач, безнең әти шушы эшне башлап җибәрде. Шушы эшкә нигез салды дип әйтергә кирәк. Элеккеге фабрикада эшләгән эшчеләрне туплап, җыеп, шушында, шушы урында, Яңгулда без шушы эшчәнлекне башлап җибәрдек. Мин инде бер-бер артлы өч бала алып кайттым. Һәм шул дәвердә эшләдем һәм хәзер инде балалар үсә төшкәч, мин тулысынча башым белән шушы фабрикада яшим диергә дә була. Ничек дип әйтим, бу фабрика нишләп нәкъ менә тал, нишләп нәкъ менә үрү, чөнки мондый үрү эшчәнлеге без, без иң беренче нәрсә дип әйтәсе килә, каркас белән эшлибез. Безнең каркасный принцип работы. Һәм каркас белән бөтен бер җирдә дә эшләмиләр. Кәрзин белән үрәләр, кәрзиннәр үрәләр, бишекләр үрәләр. Әмма менә мондый креслолар, диван, караватлар ясау бөтен бүтән җирдә юк. Шуңа күрә бу инде мин үзем иң беренче иҗади кеше, иҗат кешесе булгач, бу миңа бик якын. Аннан бигрәк мин үзем агач яратам, натураль продукция яратам. Менә ул һәм шуңа күрә шушы эш белән Эшләп дәвам итәбез, шөгыльләнәбез. Бу нәрсә була соң бу? Бу детский кровать бу. А, тоже плетеный. Съемный бортик менә. Менә рисунок. Менә бу алына торган инде болай. Монда теге алынасың да, балаларны кертәсең дә, аннары кире куясың. Монда авто не тартып кына ала торган. Шул талдан ясалаймы? Ясагач матур. Ну, только менә шул инде талда. Тал. Только тал. Менә монысы үреп әзерләп куйган ниләр. Шаблоннар. Заготовкалар. Заготовкалар. Да. Ничек сезнең түземлек җитә соң моны эшләргә? Әйбәт күнеккәч. Түзәбез без, барыбер. Бу фигня, моңа түзәргә була. Самый главный. Карават, караватның бер не бер. Әйе, күрсәттем мин аңа рәсемен. Моннан сложныйрак әйбер дә бар инде. А? Моннан да сложныйрак әйберләр була да? Конечно. Бар инде. Үзенә күрә барса, сложный инде. Сез ничек, күп озак эшлисезме соң монда? Юк, ике ел гына. Ну, ике ел нормально инде ул. Пенсиягә куып чыгардылар да мине, өйдә ятканчы дип монда килдем аннан. Менә сез моны беләдегезмени бу эшне? Белмидерия килгәч шулай өйрәтәләр безнең Ә, осталар. а. Бик тиз өйрәнеп китәләр. Озак, озак вакыт та кирәкми. Ну, бер-ике ай эчендә өйрәнеп була инде. Теләге булган кеше, Әйе. мастер яхшы безнең, өйрәтә торган. А. Шул. Прям шундый өйрәтүче кеше бар, әйме? Бар, бар. Бу нәрсә бу? Бумы? Барабан дип торам. Эчке ягы. Затем резко вскинул арбалет и выстрелил. Удовлетворенно кивнул и заговорил уже бодрым голосом. А иногда гонять волков. Гордо вскинул Бу талларны каян аласың? Талларны җыябыз. Җыясың? Җыябыз, сатып алабыз, әйе. Нишләп монда бар что ли андый? Он, как я понимаю, теге аны талларда теге үзенчәлек булга тиештер. Талның йөздән артык төре бар. Ә менә именно мебельгә бер өч-дүрт төре генә туры килә. Килешә. Ул бессучковый булырга тиеш, ул тигез үскән, тармакланмаган булырга тиеш. То есть үзенең технологиясе бар, җыю, җыюның да үзенең технологиясе бар, вакыты бар үзенең. Аерым кеше җыямы? Аерым кешеләр дә җыялар, шушындагы егетләр дә чыгалар үзләре дә. Кемгә нинди теге эш өчен ниндиләре кирәк, шуны сайлар өчен инде. Ну, төрле ни була. Менә сына ул әле. Күпмесе аның әрәм була. Бу сынгачтан соң брак буламы инде? Әйе. Куеп булмый ансы. Талны башта эшли башлар алдыннан суга салып тоталар. Суга салганнан соң ул гибкийга әйләнә, сынмый. Менә тал агачының свойствосы шундый. Сез шул Шуңа күрә суда тотасыз да, әйеме? Суда тотабыз, әйе. Шуңа күрә аның белән шушылай бөгеп эшләп була. Күпме тотарга кирәк соң аны суда? Бөгелә талым дигән җыр бар бит әле. Әйе. Шундагы шикелле бөгелә ул тал. Юк, ә Бөксәң суда, бөгелә. суда күпме тора соң ул? Суда бер-ике сәгать тирәсе. Ага. Эшне башлар өчен. Әйе. Аның технологиясе бар инде, этаплары бар үзенең. Монысы инде үрү эшләре, әйеме? Фабрикада ир-егетләр безнең каркас эшлиләр, әле генә күреп киткәнчә. Ә инде ниндидер декоратив өлешләрен һәм үрү өлешләрен хатын-кызлар башкара. Монда без креслоны үрәбез. Креслоны тал лентасыннан үрәбез. Талдан лента чыгарабыз, име? Әйе. Аның үзенең технологиясе бар. Һәм шушы лента белән менә шушылай итеп үрелә. Һәрбер нинди каядыр кадак урыннары бар, тоташкан, агачның тоташкан урыннары бар. Менә шушы саморезларны, кадакларны каплар өчен без лента белән эшлибез. Кайсыдыр өлешләрдә чыбык белән эшләү дә мөмкинлеге дә бар. Кызлар инде күбрәк шул шушылай итеп үрәләр, матурлыйлар, бизәк ясыйлар, бизиләр, чистарталар. Бу инде безнең эшнең икенче этабы. Ә бу урындык, получается, менә Башыннан ахырына кадәр күпме вакытта эшләнә соң инде бер урындык? Каркасын ике көн эшлиләр. Үрүне күпме эшлисез? Ну, два или один день уж. Бер-ике көн үрелә. Бер-ике көн үрелә, лаклана, лаклаганнан соң ике сутка киптерергә кирәк, ну, минимум бер сутка. Гомумән әйткәндә, болай бөтенесен дә җыеп алсак, бер кресло бер атна эшләнә. Әйе, менә шул кирәк дип чыга инде. Бүгенге көндә ничә кеше эшли монда? Бүгенге көндә фабрикада 30 кеше эшли. Алар бөтенесе шушы тал белән эшлиләрме соң или башка әйбер дә бармы? Безнең фабрикада әле бу үрү үрү юнәлешеннән тыш тагын тегү юнәлеше дә бар. Тегү юнәлешендә IM Jeans дип атала безнең тегү цехы. Без анда жилеткалар тегәбез. Инстаграмда Популярлашып килә инде безнең жилеткалар. Аны танып беләләр, күреп беләләр хәзер. Аннары шулай ук тагын бер юнәлеш итеп без үзебез өчен яшьләр белән эшләү һәм шушы кәсепне, шушы юнәлешне, талдан үрү юнәлешен саклап калу һәм алга җибәрү максатыннан яшьләр белән эшләү, Земля мастеров, Земля мастеров инде ул тәрҗемә ителә осталар җире дип. Әйе. Шушы осталар җирендә, русча итеп әйткәндә, это промысел на месте его бытования. Менә каян килеп чыккан, кайда яшәгән һәм кайда эшли шушы кәсепне, шушы урында без алга таба яшьләргә дә дәвам итәсебез килә, дәвам, дәвамлы бу итәсе килә, яшьләргә өйрәтәсе килә, килгән кунакларга, туристларга өйрәтәсе, күрсәтәсе килә иң беренче, чөнки кызыксыну бар. Нәрсә ул Земля мастеров? Земля мастеров ул безнең шушы кәсепне, шушы эшчәнлегебезне алга җибәрү, саклап калу һәм яшьләргә өйрәтү максатыннан эшләнә бу проект. Менә монда күргәнегезчә, яшь буын хәзерге көндә, хәзерге көндә бит инде ничек кул белән эшләү ул бик популяр түгел. Әмма моның популярлыгы һәм моның мәгънәсе чын, чын мәгънәдә бик тирән. Моны әле без бәлки хәзер бик аңлап бетермибездер, ә алга таба бу бик престижно булачак. Шуңа күрә менә без яшьләрне дә шушында җәлеп итәбез, өйрәтәбез. Безнең үзебезнең осталар бар. Гомумән әйткәндә, бу кәсеп, русча итеп әйткәндә, этот промысел Балтач районында күптәннән барлыкка килгән, күптәннән бар һәм әмма моны өйрәтүчеләр генә, өйрәтенә торган урыннар гына юк. Бүгенге көндә Татарстанда юк диярлек. Шуңа күрә менә әлеге эшчәнлекне яшьләргә җиткерү, яшьләргә өйрәтү, аларны эшкә өйрәтү максатыннан эшләп киләбез. Шушы Яшьләр бармы соң, киләләрме? Яшьләр әлегә кызыксынулары алай күп түгел, әмма кызыксынучылар бар. Бигрәк тә кызыксыналар уже әзер җиһазлар белән, креслолар белән, бишекләр белән. Бу чынлап та кулдан эшләнгәнме, бу чынлап та сез эшләгәнме дип сорыйлар. Шуңа күрә без аларга барысына да ничек эшләнгәнен һәм дөрестән дә үзебез эшләгәнен, кул белән эшли торган әйберләр икәнен күрсәтергә әзер. Ә сез бу продукцияне бөтен Россиягә сатасызмы? Бөтен Россиягә сатабыз. Мин һәм... сезнең сайтны күргәнем, сайт эшләйме теге. Ничек продукцияне сату сатасыз инде бөтен Россиягә? Кеше ничек белә сезне? Иң беренче шуны шуннан башлыйсы килә, ерактанрак. Элек бит инде үрү цехлары булган монда Балтачта. Шулай бит үрү фабрикасы булган. Әмма анда үрелгән җиһазлар хәзерге көндә бездә Модельләре икенче үзгәртелде һәм модельләре яңартылды дип әйтергә кирәк. Безнең инде хәзер күбрәк Скандинавия стиле белән үрелеп бара безнең эш. Нигә шулай дип әйтәм, чөнки менә шушы направление, шушы юнәлеш ул бик популярлашты хәзерге көндә Америка якларында, Франция, вот шушы яклардан безгә килә мода. Һәм инде Мәскәү белән Питерлар, төрле шәһәрләрдә бу мода дөрестән дә кабул ителде һәм аны шушы стиль буенча өйләр төзиләр, шушы стиль буенча ниндидер ял итү йортлары, кафе, рестораннарны төзекләндерәләр, җиһазландыралар. Һәм шуны шушы исәптән без Шулай ук үзебезнең җиһазларны шушы тенденцияләргә туры китереп, төрле яңа модельләр уйлап чыгардык. Төрле без модель уйлап чыгарган саен кеше аны күрә, кеше аны белә, аңлый, ага, монда мондый әйберләр бар икән дип һәм популярлашып төрле миллионник шәһәрләргә тарала шушы безнең әйберләр. Ничек тарала? Дөрес әйтәсез, интернет аша, сайт аша. Сайт аша заказ биреп була. Телеграмда безнең канал бар, Телеграм аша заказ биреп була, WhatsApp аша заказ биреп була. Менә шушындый челтәрләр белән без эш итәбез һәм үзебезнең продукцияне җиткерәбез төрле шәһәрләргә. Кеше кызыкмы соң, кызыксынулары продукция белән, именно менә эшчәнлек белән түгел, эшчәнлек аңладык инде, именно теге сез яшьләргә бирергә омтыласыз, әйме, шушы осталыкны. Ә Именно менә продукциясе белән теге кеше күп кызыксынамы? Әле генә әйтеп үткәнемчә, менә шушы стиль яңа, яңача, бохо стиль, сканди стиль, алар бөтенесе дә безгә хәзер киләләр. Күбесе әлегә моны аңлый, әмма Татарстанда әле моны аңлап бетермиләр. Миңа калса, бер 5-6 елдан бу безгә дә килеп җитер. Һәм бу стиль һәм бу мода безне дә камап алыр дип уйлыйм мин. Мин моңа Натураль продукциягә тартылу инде. Натураль продукция беренчедән агач, икенчедән кул эшләнмәләре. Ул бит үзенә бер төрле кыйммәт. Кул эшләнмәләре. Аның аны аңлаган кеше, мин нәрсәгә шулай дип әйтәм, чөнки элеккеге модельләр белән чагыштырганда, хәзерге модельләр алар бик аерыла.